Драма актрисасы, татар театрына негіз салучыларының бірсі, ТССРның һәм РСФСРның халық артисты Фатима Салих қызы Ильская, үз фамилиясы Хужасаитова, 1902 елның 13 декабрендә Оренбург шәһәрендә дөньяга килә. Қызы туып, берничә айдан соң әтисе Салих, ел ярым үткәч әнисе Хижәстә вафат була. Фатима бабасы Галимҗан һәм әбисе Гобәйдә кулында жир идәнле кичкенә генә өйдә үсә. Бабасы тегермәндә йөк ташып, әбисе капчыклар юып ямап көн күрәләр. Фатима да 8 яшеннән эшли башлый. Хөсәйновларның йон юдыру йортында иртәнге 6-дан кичке 6-га кадәр йон ташый юа. Укырга мөмкинлеге булмаса да, бабасы якшәмбе мәктәбенә биргәч, кыз анда бераз русча укырга, язарга өйрәнә. Дус кызы Рабига белән театрга да баргалыйлар. Оренбургтагы Ширкәт театрының 1915 елның 20 апреленә игълан ителгән спектаклендә уйнарга тиешле туташының көтмәгәндә шәһәрдән китүе труппаны кыен хәлдә калдыра. Спектакль үзелү алдында торганга, артистларның берсе Фатимага сүз кушып карый. Башта уйнаудан баш тартса да, үгетли торгач аны ризалаштыралар. Кыюлык, яхшы хәтер, күзәтүчәнлек сәхнәдә югалып калмаска ярдәм итә. Спектакльне караган язучы Шәриф Камал татар сәхнәсенең зур артисткасы булырга тырыш дип кызга фатиха бирә. Фатих Амирханның тигезсезләр әсәре буенча куелган спектакльдә Фатима Рукия ролен башкара. Бу зур һәм җаваплы роль Фатимага чын мәгънәсендә уңыш китерә. 1916 елның көзендә яшь артистка Казанга сәйяр труппасына килә. Абдулла Кариев һәм Кәрим Тинчурин Фатима Хужасаитовага ил кызы мәгънәсенә туры китереп, Ильская сәхнә фамилиясе бирәләр. Сәләтле һәм шибәр артистканы Казан тамашачысы да җылы каршылый. Рукия ролен Ильская Казанда да уйный. Спектакль беткәч, котлауларның шиге булмады. Айрыша театр тәнкыйтьчесе Абдрахман Карам белән сәхнә артына кергән бер төркем әдипләрнең уенымнан риза булулары һәм мине Казанга чакырып китерткәне өчен Кәриевкә рәхмәт белдерүләре мине рухландырып җибәрде һәм киләчәгемә ышаныч тудырды дип искә ала Ильская. Фатих Амирхан артистканың кулын кыса, аны иҗат уңышы белән тәбрикли һәм зур чәчәк бәйләме бүләк итә. Яшь актриса сәхнәдә Сахиб Җамал Гыйззатуллина Волжская башлаган романтик традицияләрне дәвам иттерә. Казанга килүенә берничә ай үткәч, Ильскаяның бенефисы булып драматург Григорий Г. әсәре буенча Трильби спектакле куела. Фатима төп героиня Трильби ролен башкара. Аң журналы Ильская Трильби ролен көткәннән артык яхшы уйнап, халыкның күп алкышларына мәзһәр булды дип язып чыга. 1918-23 еллар арасында Фатима Ильская Ташкент татар драма театрында, Көнчыгыш фронтының Идел буе полит бүлеге театрында, аннары кабат Ташкент театрында эшләп ала. 1924 елда Казанга кайтып татар дәүләт театрына килә һәм үзенең гомерен тулысынча шуңа гына бүгенге Камал театрына багышлый. Татар сәхнәсе Фатима Ильская йөзендә кабатланмас үзенчәлекле артистканы таба. 1925 елдан алып театрда классик драматургия әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә баш рольләрне һәрчак Ильская уйный. Драматурглар аның иҗат мөмкинлекләрен күздә тотып яңа әсәрләр яза. Фәтхи Бурнашның Таһир Зөһрә, Хөсәйн Мирза, Кара кыз, Кәрим Тинчуринның Җилкәнсезләр, Беренче чәчәкләр, Таҗи Гыйззәтнең Чын мәхәббәт әсәрләре шуңа мисал. Фатима Ильскаяның талантын сәхнәдәшләре дә таный. Еллар үткән саен артистканың тәҗрибәсе арта, иҗаты камилләшә бара. Бөек Ватан сугышы елларында ул эвакуация пунктларында, госпитальләрдә куелган концертларда, спектакльләрдә катнаша. Бердән-бер улы Фуатның сугышта һәлак булуы турында хәбәр алган көнне дә Фатима Ильская тамашачы алдына чыга. Артистка дөнья әдәбияты классикасы, рус, татар драматургиясе әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә 400-гә якын роль уйный. Шекспирның Ромео һәм Джульетта, Король Лирында Джульетта һәм Корделия, Бомаршеның Фигароның өйләнүендә Сюзанна, Александр Островскийның Яшенле яңгыр, Котырган акчаларында Катерина һәм Чебоксарова. Арбузовның Таня әсәре буенча куелган спектакльдә Таня, Мирсәй Әмирнең тормыш җырында Фатима образларын иҗат итә.
Фатима Ильская зур шөһрәт казанган атаклы артистка. Татар театрының улы остазы булып җитешә. Беренче буын артистлардан фақат ул гына рәсми исемнәрнең барысында диярлек алуга ирешә. 2 тапкыр хезмәт кызыл байрагы һәм 2 тапкыр почет билгесе орденнары белән бүләкләнә. Фатима Ильская 1984 елның 15 ноябрендә Казанда вафат була. Казан шәһәренең Горький урамындагы ул яшәгән йортка мемориаль такта куела.